Туган көнгә нәрсә бүләк итәргә? Альбина, программа башланды. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, сез форсат тапшыруын карыйсыз. Бүген аны мин, Альбина Вәлиева, алып барам. Шушы көннәрдә минем яраткан әбием гомер бәйрәмен билгелим. Аны үзенчәлекле бүләк белән сөендерәсе килә. Интернетта эзли торгач, Алсу Зәйнуллина исемле Түбәнкам кызына табылды. Ул ашый торган букетлар ясый икән. Аның белән бергәләп танышып китик. Алсу, сәлем. Сәлем. Сен күпләргә менә шундый матур ашый торган букетлар ясаучы буларак билгеле, нинди тәмле, татлы бәйләмнәр җыясың? Күбесенчә җиләк-җимештән, шулай ук колбаса, сырлар, кәнфитләр, менә чәкчәкләрдән, чикләвекләрдән, алай дигәндә теге һәрбер ашамлык белән букет җыеп була. Ашлардан кала инде. Менә шулай. Бүген телевизор караучыларга җиләк-җимешләрдән һәм татар халык аш-суы, чәкчәктән, милли ризыгы, чәкчәктән мастер-класс күрсәтәбез алабыз. Әйдәгез башлыйк. Моның өчен безгә нәрсәләр кирәк булачак? Моның өчен безгә шпажкалар кирәк булачак. Чәкчәк үзе, җиләк-җимешләр, лента, жгут, скотч һәм упаковка. Һәм куллар. Һәм теләк кирәк дим. Теләк, әлбәттә. Башлыйбызмы? Без синең белән хәзер менә шулай торып чәкчәккә шпажка тыгабыз. Бер чәкчәккә 2 шпажка җитә дип тора. Уйлыйм, менә шулай торып тыгабыз. Чәкчәк төшмәскә тиеш. Димәк, тыгыз тыгырга кирәк, име? Ну, бик ныклап түгел. Менә шулай, име? Безгә барлыгы ничә чәкчәк кирәк булачак? Бөтенесенә дә тыгабыз. Инде букет җыйганда күренер. Алсу, менә мондый шөгыль белән син кайчан шөгыльләнә башладың? Дөресен әйткәндә, 1-2 елдыр дип уйлыйм. 2018 елда әнинең туган көне, менә 13 мартта иншалла, кайнанамның туган көне, һәм 2018 елның 12 марты көне интернетта күреп, мин дә әнигә бүләккә шундый бәйрәм җыярга булдым. Өйдә нәрсә бар иде, шуның белән кулландым да, тик менә шпажкалар да зуррак иде, моннан 40 сантиметрлы булгандыралар. Аннан соң скотч та юк иде. Бәйләмне менә шундый жгут белән һәрбер шпажканы бәйлей җыйдым. Тырыша җыелды, әлхәмдүлиллә. Бүтән кешегә дә ошады ул. Аннан соң апрель аенда минем әниемнең туган көне иде, аңа җыйдым. Һәм инде 2019 елның 8 марты, менә шундый хатын-кызлар бәйрәме дә, анда дуслар, туганнар заказ бирә башладылар. Менә 2019 елның 8 марты, менә шундый отправная точка дип әйтим. Шуннан башланды инде, димәк. Шуннан менә әйбәтләп башланып китте. Чәкчәкләр әзер, хәзер нәрсәләр эшлибез? Хәзер бәйләмне җыя башлыйбыз. Аның өчен безгә кирәк була скотч. Шул скотчның башын табабыз да. Һәм бәйләмнең букетның уртасы булырга тиеш бит инде. Нәрсәдән без башлап җибәрәбез. Менә шуның өчен бер чәкчәк алабыз да. Күбрәген шулай итәбез. Гадәттә бөтенесе дә бөтен футфлористлар дип әйтим инде, алар менә шулай җыялар. Мин инде кире ягы белән бурамда. Һәм менә аның бер ягы бит инде шома, бер ягы ябышып тора. Һәм ябыша торган ягына күчерәм скотчны. Булай ул теге гел урынында тора. Борчымый да мине дип әйтим инде, бик җайлы шулай. Бу безнең букетның үзәге булачак. Хәзер
җиләк-җимешләрне төрлечә җыеп булаймы? Түгәрәк буенча, спираль буенча. Шулай ук җиләк-җимешләрне чикләү белән бергә кушып җыярга була. Но минемчә, менә аларны төрле җирдә 3-4 җиләк-җимеш куйсак, ул менә шундый язгы матур букет килеп чыга. Шулай итеп башлыйбыз. Куябыз. Менә монда 2 шпажка. Өченче шпажканы менә шул 2 шпажка ортасына куябыз. Мин гел әйтәм, имитәр мастер-класслар алып барам. Һәм кызларга гел әйтәм, букет тыштан гына матур булырга тиеш түгел. Ул эчтән дә матур булырга тиеш. Шпажка к шпажке дим мин аларга гел, чөнки букетларны мәсәлән яшь кызларга бүләк итәләр икән. Алар инде аны сүтеп тормыйлар, эшен карамыйлар. Но менә җиләк-җимеш букетларын гадәттә әбиләргә, дәвәниләренә, әниләренә бүләк итәләр бит инде, олырак кешеләргә. Алар инде теге упаковкаларын салдырып, эчендә нәрсәсе бар икән, шулай итеп сүтәләр букетны. Һәм дә инде сүткәч тә букет матур булып торырга тиеш. Менә букет бит инде ашый торган булгач, менә җиләк-җимешләрне бит инде чикләүкләрне, аларны син инде алдан сайлыйсыңдыр бит инде, һәм аларның срогы да бардыр бит. Шулай, но аны барыбер күпләп алмыйсың инде. Аллага шөкер, хәзер кая барма бөтен җирдә саталар. Минем инде үз кешеләрем бар дип әйтимме, кемнән мин гел алам. Шуңа күрә мин алай бик күпләп алмыйм. Но срогы бар, әлбәттә, дөрес итеп сакларга кирәк. Мәсәлән, җыелган букет, менә җиләк-җимештән җыелган букет, аны җумыйбыз җиләкләрен. Әгәр дә җуабыз икән, аны ашап бетерергә кирәк. Шундук җумагачтан срогы зур була. Мәсәлән, җыелган җиләк-җимеш букеты 1 айлап матур гына торырга мөмкин. Шулай да. Син гаиләң ничек карый менә әлеге шөгыльгә? Беренче вакытны ирем теге шикләп дип әйтәм инде. Шикләнмәде дә, теге телисең ярар. Аннан соң инде менә өйрәнергә кирәк, бренди курслар үтәргә кирәк сиңа дип, теге бер урында басып торма, аның поддержкасы көчле булганга күрә генә менә шундый дәрәҗәгә мендем. Алса, менә бу букетларның формаларына килгәндә, аларны ничегрәк ясарга була? Алар нинди була гомумән? Гадәттә түгәрәк. Теге безнең безнең халык, татарлар инде гадәттә алар түгәрәккә ияләшкәннәр, аларга түгәрәк кирәк. Алай дигәндә каскадный букет җыярга була, менә колбасалардан, сырлар, менә ирләр букетлары, алар инде каскадный күбрәк. Ул инде теге 3 почмак формасында да була, 4 почмак формасында да ясап була, аны төрлечә. Аннан соң менә хәзер бик теге мода белән керә башлады, шундый букеты лодочкой. Очень красиво получается, вот так. Вот. Шул, күбрәк менә түгәрәк букетлар алалар. Гомумән алганда бер букет ясар өчен ничә вакыт кирәк? Хәзерге бүгенге көндә инде ясыйм мин аны, үзең күреп торасың. Ул теге куллар ияләшкән, үзләре җыялар, төсләрен, формасын карап торсаң, кул үзе бәйли. Ансы шулай, беренче вакытта инде озак, берәр саат китә иде, менә шул упаковкага бик күп вакыт китә иде. Килеп чыкмаса, кирдән сүтеп яңаны ясый. Үзеңнең күңелеңә ятмаса, менә мин шулай инде күңелгә ятмый икән, кирдән бөтен әйберне сүтеп, яңадан ясый идем. Хәзер дә булган шундый хәлләр. Үзеңә дә ашарга тиеш. Әле мин тагын Instagram битемне алып барам, анда да чыгарам, аларга да ашарга тиеш, минем подписчикларга. Кызыгып инде менә алсудан алыйм диеп, менә теләүчеләр булсын өчен. Шулай. Шуңа күрә
бик теге кырыйдан карап торганда бик җайлы сыман, менә җыела да җыела. Попробуй. Сиңа төсләрен биреп торса, әйләндерәм. Фигины әйдәле әйләндереп каралы. Менә булайрак куябыз, диме? Әйе. Менә булайрак телевизор караучылар да күрсен. Яли иркем кара, кара күземә генә, карасаң күземә генә, булам үзеңә генә. Яли иркем кара, кара күземә генә, карасаң күземә генә, булам үзеңә генә. Рәсәрин бигрәк матур менә бит. Сәләтле кеше ул, бар яктан да сәләтле дип юкка гына әйтмәйме? Шулай. Демәк, син менә шулай җырлый букетлар җыясың. Җырлый букетлар җыям. Хәзер инде упаковкага күчәбез. Мин инде безнең татар халкы төсен, яшел төсне сайладым. Хәзер урамда яз, дөнья уяна дип әйтик, табигать уяна. Һәм шундый язгы букет ясыйсы килде. 25-30 сантиметр алабыз да. Кисәбез. Шундый битләр безгә бит була инде листыйны. Әйе. Бер 5 штук кирәк. 5-6 штук кирәк булачак. Букетны алабыз да башлыйбыз. Менә монда ябыша торган аяк ясадык бит инде әйме. Ул менә шуның өчен беренче куябыз һәм ябыштырып куябыз менә аякка. Бик җиңел. Төшми ул. Менә шундый букет әзер. Бик матур. Менә тотып кара. Тотып карасак, әйе, чыннан да авыр икән бу. Алсы, безнең Түбән Камаларга нинди теләк тәкъдимнәрең бар? Ди теләкләр инде барыгыз да исән сау булыгыз, сау сәламәт булыгыз. Гаиләләрегез сау сәламәт булсын, әти-әниләрегез гел яныгызда булсын, әби-бабайларыбыз озаграк яшәсен безнең белән. Шу балалар сау сәламәт булсыннар, кешеләр бәхетле булсыннар, менә елмайсыннар, күбрәк хәзер яз. Шул Һәм бер-берсен менә шундый матур букетлар белән сөендереп торсыннар. Амин, иншалла. Алсу, сиңа шундый файдалы һәм кызыклы мастер-класс өчен бик зур рәхмәт. Үзегезгә бик зур рәхмәт чакырган өчен. Шундый неожиданный, көтелмәгән. Шун бик шатмын. Сезнең белән күрешүгә дә, сезгә мастер-класс күрсәтүемә дә бик шат рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр, иншалла, киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз. Мин исегезгә төшерәм, сез форсат тапшыруын карадыгыз. Бездә бүген Алсу Зәйнуллина иде. Ул менә шундый тәмле һәм татлы букетлар ясый. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.